Yunus Efendi күпме Астраханда? Астрхан өлкәсендә моны перепись буенча ул моны соңгы перепись түгел. Миңа калса 2018-19 елдан перепись булган иде. Шунда Астрхан моны шәһәрдә 35 мең татар яши. Шәһәрдә. Өлкәсендә, Астрхан өлкәсендә Икенче урында урыстан юк, икенче урын түгел. Беренче Астрхан өлкәсендә беренче урыслар, икенче казахлар, өченче Дагестан халыгы, тау халкы, дүртенче менә без татарлар. Дагестан нинди халкы? Аварец мы? Тау халкы. Аны инде бер сүз белән мәрхүмәт айда тау халкы. Шулар киткән горцы дип, горцы. Да, тау халкы, да. А бу белмисең инде бу теге 3 нәрсә? 3 протока дигән инде Җамали, анда күпме татар хәзер белмисезме инде? Нинди күләмдә? Әйтәмче, менә илгәре вакытта без аны саны идек татар авылы. Татар авылы, Җамали. А хәзер менә инде кашар менә яңалар килделәр, бу таштыралар, син татар түгел, игә йөриләр дә. Әйтәләр син татар түгел, син ногай, давай менә яс ногай булып. Мин языл дип, күпме әйткән, син кая халыкны менә тартасың, кая итәсең халыкны. Син менә башка милләт арасында, менә урыс арасында кара, аннары менә тауда хәзер алар яшиләр, анда автономия. Алар һәммәсе менә монда булдылар. Лезгинканы гына бийләр, әтәм сез ничек бийсез? Бу сезнеке түгел. Бу тау халыгыныкы. А сез степняки были. Сез всю жизнь были степняки. Были кочевники. Әтәм ничек сез итәсез монда? Вот тауча лезгинканы. Сез әтәм сезнең бийләрегез түгел. Бу сезнең милли мәдәниятегез түгел. Сез менә анда тау халыгы белән бергә яшәү, менә үзегездә тау халыгы булган. Илдәргә әйтәм дә, менә син әтәм менә булар белән әтәм менә аларга сөйлә, аңлат да. Аларның әби бабаларының, әти бабаларының бабалары, алар мәңге менә монда менә кырда йөргәннәр, кочевник булып. Күчмә алар шундый булган. Шуның өчен менә әлбәттә аларга да без тиешбез әтергә, без төрки халкы. Алар терлекчелек белән күчеп, чөнки степта далаларда ашап бер җирдә яшеллек беткәч кирәк. Безгә низат бүләргә, низат безгә бүләргә. Айырган, ай ашаган, бүренгән, ашаган. Динебез бер, телебез дә килешәдер. Казах телеме, үзбәк телеме, ногай телеме, татар телеме бик якын килешәдер. Берләшик. Качан алар сөйләшәләр, без аңлыйбыз. Качан без сөйләшәбез,